Санкт-Петербург қаласында юғары білім алырға тілейсіңізме? Құрсақ театр артисі болырға. Башқұрт дәулет Құрсақ театры быйыл мақсус курсия. Хаумағыз. Эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова. Программа ұзын қонағы Башқұрт дәулет Құрсақ театры директоры Альберт Имамденов. Хаумағыз. Хаумағыз, қайырлы күн. Шулай айтып, Альберт Альфертович, Санкт-Петербург қаласына мақсус курсияғыз, мақсус түркімияғыз. Кім қабыл еті? Сынапта мына қазір театрның реконструкциясы болды, театр зурайды, штатта зурайды шуның менен, бәйле, әлбетте яңа специалисттар, яңа һөнәрияләр керек. Шул ук вакытта инде әлбетте студенттар ию максатын куеп, быел мына Санкт-Петербургтың Российский государственный институт сценических искусств дип атала. Ул тау баштап ылгитмегене, адак артабан Санкт-Петербургская государственная академия театрального искусства булды. Махавай 34 ла орнашкан. ГИТИС менән бердәм, шул Мәскәү менән Питердан ике театр шундай зур альма-матері бар. Шу Питердагы альма-матерда инде быел студенттар туплау мәсьәләсе өстендә эшләйбез. Мин дөрес аңланыммы, бу Құрсақ театры артистлары гына түгел, башка белгечләр дә ия. Без уны үткән елда Руста әйткәндә театр кукол под ключ дип аталган проект өстендә эш башлагайнык. Үткән ел без онда укырга ебәрдек, имтихандар тотырга ебәрдек әлбәттә. Рәссамдар, продюсер, театровед, режиссер һөнәрләрен үзләштерергә, балаларда, студентларда ебәргәйнек. Кызганычка каршы конкурс зур булып, бөтәһе лә үтә алманнар. Бер режиссер егет укырга инеп һәм художник, сценограф кызыкай укырга инеп, әлеге вакытта Құрсақ театрының махсус наборы булып белем алып йөриләр. Быел инде, быелга килгәндә 2024-2025 ел сентябрьдан башлап, Алла буйырса, безнең Құрсақ театры артистлары курсын булдыру өстендә эш алып барыла. Әлеге вакытта шуның турында һөйләшәбез. Артистларга, Құрсақ театры артистларына нинди талаптар? Әлбәттә, бүгенге көндәге Құрсақ театры артистлары улар универсаль дип әйтәмен, универсаль бойцы дип әйтәмен, чөнки улар күп төрле система курсактарына эшләй белергә тиештәр. Тау башлап инде ул ширма артындагы Құрсақ дип атала, ул безнең классический Құрсақ, ул тростевой Құрсақ, артабан марионеткалар менән планшет Құрсақтарды йөртә белергә тиештәр, маскаларны эшләргә тиештәр. Шул ук вакытта әйткем килә, элекке кебек спектакльләр күбрәк инде монда ширма артында гына уйнап, артистлар күренмәй торган спектакльләр, хәзер улар бик кирәк калды. Хәзер безнең синтетический спектакльләр дип әйтәм, күп Құрсақтың системалары бергә кушылып, артистлар күп осракта тере планда уйныйлар, маскалар белән дә уйныйлар һәм шул ук вакытта төрле Құрсақтар менән эшләй белергә тиештәр. Шуга бүгенге безнең артистларга талаптар бик зур. Театрда яңартылды. Театрның ике сәхнәһе бар, зур сәхнәһе, кесе сәхнәһе. Ике сәхнәһендә лә репертуар туплана. Әлеге вакытта репертуар өстендә зур эш алып барыла. Шул ук вакытта киске спектакльләр булдырыласак, әлеге вакытта ул эш өстендә шулай ук пландар куелып эш алып барыла. Шуга әйткем килә, бәләкәй балалар өсендә, урта яшьтәге балалар өсендә, мәктәп балалары өсендә репертуар булдырыла. Шул вакытта киске репертуар да була. Шуның өчен артистлар гомумән көне буе театрда төрле әкияттәр, төрле драматургия өстендә эш алып бара. Киске спектакльләр ул ничек була? Киске спектакльләр ул олылар өчен спектакльләр. Вакытында шул 1970 елның урталарында Владимир Штейннан бәйле безнең шундай алтын осыр дип атала инде, шундай осыр булып алды. Ул Сергей Образцовтың укучысы Мәскәүдән килеп, бында киске репертуар булдыра безнең Башкорт дәүләт Құрсақ театрында. Ошо спектакльләр арасында Сыңгыз Айтмаевтың Руста хәзер Мустай Кәримдән «Не бросай огонь, Прометей» спектакльләре, Мәҗит Гафуриның «Кара йөзләр» спектакльләре булдырыла. Чингиз Айтматов «Белый пароход», менә шу спектакльләрдә әлеге вакытта ул вакытта күргән кешеләр ностальгия дип әйтәм Руста уянып, улар касан шундай спектакльләр була дип фразалар бик күп. Ошо спектакльләр рәтендә әлеге көндә безнең эш алып барыла. Менә әйтергә кирәк, күптән түгел куелган спектакль, Мустай Кәримдән 100 еллыгына куйган спектакль «Байопик». Мустай Кәрим якындагы Офык дип аталган спектакль, ошо киске репертуарның направлениен, векторын, юнәлешен алды. Менә киске репертуарда ниндирәк спектакльләр булырга тиеш. Гомумән алганда, бына һеҙҙең атамагыҙ да бит балалар өсөн Құрсақ театры түгел, Башҡорт дәүләт Құрсақ театры, ягъни бында яшь сикләүе юк. Әлбәттә, күп кеше яңлыша. Құрсақ театры тигәс, Құрсақ тигәс, бәләкәй балалар өсөн уйнай торган Құрсақ дип күҙ алдына китерәләр. Ысынлап та, Құрсақ ул кешенең моделе, тормоштың моделе.
Курсак ул менә нимә дип әйтәм, символ һәм шул ук вакытта метафора. Һәрбер курсак ул зур мәгънәне үзенә ялеп итеп, туплап, күп нимәне курсактың үзенә карап кына аңларга ала була. Шуның курсак театрының үзенең көсе бар. Ул күп сүз менән булырга тиеш түгел. Күбрәк метафора, символдар менән бәйле спектакльләр һәм интеллектуаль яктан бик бай спектакльләр килеп чыга. Әгәр дә курсак театрын белеп, дөрес итеп аңлап, уның өстендә эшләһәң. Бына һез быел актердар яһагыз, режиссер һәм сәхнәгә куюсы художникты ебәргәнһегез укырга. Гомумән бына шунда һез әйткән нык зур талаптар куелган спектакльләрне сыгару өчен әле яңа бинала шул вакытта yeterlikме кадрдар? Кадрдар әлеге вакытта кирәк. Әйтеренем, әлеге вакытта менә бүгенге көндә машинист сцены дип атала, монтировщиктар дип атала. Шунда егетләр кирәк, берничә кеше алыр инек менә. Звукорежиссер, звукооператор кирәк безгә, светооператорлар кирәк әле вакытта. Компьютер технологияларыннан бәйле эшчеләр кирәк. Отдел маркетингга әле кешеләр кирәк әле. Гомумән, безнең әйтергә кирәк, реконструкцияга тиклем театрда 90 кеше эшләһә, яңа бинала безнең 160-ка якын кеше эшләргә тиеш. Әлеге вакытта 127 кеше тупланды, әле 20-нан артык специалистлар кирәк. Улар турында сайтта, ВКонтакте аерым мәгълүмат халына әйтеп торабыз. Бер хәлме әйткәндә, әгәр дә театр дөньяһына битараф түгел икән, һезгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әлбәттә. Театр белгечләрен, уларны һәрбер сәнгать институты әзерләй аламы. Мәсәлән, безнең сәнгать институтында белемсә берничә ел актердар курсы әзерләнгән ул. Бу инде шулай ук театр тарафыннан максат куела институт алдына һәм әлбәттә бер елга набор шулай итеп асып набор ябыз бит. Әлеге вакытта бүгенге көндә безнең сәнгать институтыннан бер шәлкем 5 бала укып сыгып, алар театрга килеп эш башларга торалар. Шул ук вакытта яңа белгечләр менә перспективага дип әйтәм инде, яңартылу өстендә эш алып барылгас, уларда менә быел балаларды, абитуриентларны туплап, югары белем алып кайтканнар инде дип, северная столица, культурная столица, Санкт-Петербургтың матурлыктарын күреп, яңа ниндәйдер хулыш алып кайтып, театрга яңанан яңа хулыш индергәннәрне дигән максат әлбәттә ошо студентлар мәсьәләһенә килтерде. Кайтырдар микән алар барһалар? Кайтырга тиештәр, чөнки без алар белән договор целевого обучения заключать итәбез. Без әйткәндә килешү булса, алар ошо килешү сектәрендә 5 ел театрда эшләргә тиеш буласактар. Шул ук вакытта театр инде аларга Өфе менән Санкт-Петербург арасында каникулга кайтканда юл сыгымдарын, юл билетларын тапшырып, юл сыгымдарын каплаясак, стипендияга өстәлмә түләүләр театр тарафыннан күзалланылар. Шул ук вакытта общежитиега түләү, театр үзенең өстенә ала. Балаларга матур итеп тырышып, яхшы билдәләргә тырышып укып, яхшы стипендияларга, яхшы белемнәр белән укырга гына кала инде. Касан хайлап алу башланаһың? Касан тыңлайһың? Әйтергә кирәк, бу менә безнең мин менә шунда афиша алып килгәнем. 2 июньдән 6 июньгә тиклем безгә Санкт-Петербургтың институтыннан Амела Вучинович киләсәк, шу балаларды тыңларга, прослушивание буласак. Ошо турында ентекләбрәк әйткем килә. 2 июньдән 6 июньгә тиклем Башкорт дәүләт курсак театрында Санкт-Петербургның укытучысы Амела Вучинович балаларның прослушиваниеһын үткәрә һәм балалар килеп шигырь, проза, басня һөйләп, үзләренең теләкләрен белгертеп, шу укытучысыннан аралашырга тиештәр. Әгәр дә шу укытучы уларда охшатып, менә бу балалардан студентлар була, улар курсак театрына тәгаен укып сыгып матур итеп эшләячәкләр дигән фикер тупланһа, ул әлбәттә балалар белән без инде эштә алып китәбез, инде договор төзү буенча һәм уларны имтиханнарга Санкт-Петербургка озатабыз. Әйтергә кирәк, әлбәттә ошо абитуриентлар рус теле һәм литературынан еге тапшырган булырга тиештәр. Һәм инде творческий дип әйтәбез, творческий испытаниягә әзер булырга тиештәр. Шигырь һөйләү, йыр йырлау, әлбәттә прозанан үдек һөйләү, музыкаль яктан һынаудар буласак, менә шундай таләптәр. Актерлык факультетына алган сактагы имтихандар барһала. Әлбәттә шулай ук. Әйтергә кирәк, Санкт-Петербург калаһында мин үзем дә укып беттем. 2003 елдан 2008 елга тиклем укыдым. Онда режиссер белемен алып кайттым. Онда факультет театры кукол бар. Онда рәссамдар да, артистлар да,
художник, технолог, художник, сценографтар, шул ук вакытта режиссерлар менән бергәләшеп ул балалар укыйлар, бер-бире менән аралашып, бер-бире менән матур-матур спектакльләр сыгарып, диплом спектакльләр эшләп, шундай көчле аралашу бара. Шул ук Айрым факультет булды димәк, шулай. Олы бер факультет, олы элек-электән килгән инде дистәләр ел буена шундай көсле специалистларны сыгарган ошо факультет. Ондай факультеттар гомумән ил буенча юк. Мәскәүдә лә хәтта ондай факультет юк. Онда ла ГИТИСта һәм башка ошо театр институтларында махсус студиялар гына йып укыталар. Шуның өчен ошо мөмкинчелек менән кулланып калһалар, кешеләр бәхетле булып, үзләренең тормыштарын һайлап алырлар дигән шундай теләк белдердем. Альберт Альфредович, әлбәттә әйттегез, актердар, курсак театры актерлары, улар хәзер курсак артында яшенеп кенә, маска киеп кенә уйнамый, улар тамашасыга күренә, залда уйный дигән. Шулай да театрга гашык булган яшьләр, улар сәхнә йондызы булып, сәхнәлә танылу теләгелә бәлки булыр. Бына курсак театрының магияһы сире нимәлә? Ул ничек үзенә ялып итә? Бына үҙегеҙҙе нисек ялып итә? Гомумән сире нимәлә курсак театрының? Ысынлап та, мин үзем дөресен әйтергә кирәк, курсак театрында эшләрмен дип үземде күз алдына китермәй инем. Шулай итеп, язмыш шулай итеп курсак театрына китереп мине индерде һәм ошо әкият дөньяһында балалар менән, ошо балаларның күзләренә карап, тормыш мәңгелек икәнен аңлап, үзеңнең ошо мәңгелеккә ниндәйдер үзеңнең көсеңде, үзеңнең энергияңды индереп, тормышты яхшы якка этәреп, балалар үстереп, балаларны тәрбияләп, уларны артабан зур шәхес итеп үстереп, кеше итә торган театрларның бере ул курсак театр. Беренче театр, тәү тапкыр тамашасылар килә курсак театрына. Хәзер менә Аллага шөкер, яңа бина, яңартылган бина битендә, онда эшләү үзе бер шатлык, чөнки бөтә нимә өр-яңа матур итеп балкып торган курсак театрында матур итеп эшләргә, шуга менә тыңлаган бөтә тамашасыларга, 11 класста укып беткән балаларга, кемдәрдер махсус берәй средне специальное образование алган кешеләр уйланһындар. Әлеге вакытта күп булмаһа ла урындар халып килә. Әлеге вакытта шылтыратучылар күп, шуга шылтыратып, ошо менә 962 530 0330 телефоны буенча шылтыратып язылһындар һәм тыңлауды прослушиваниедән үтеп, үзләренең язмышларын һайлаһындар инде. Курсактар батшалыгына рәхмәт әйтәләр шулай. Әйе, әлбәттә. Курсактар батшалыгы әле вакытта спектакльләр куюын дәвам итә, бер ай һәм эшләйһегез әле, мизгел ябылмай. Июньдән 21-нә тиклем әле курсак театры эшләй, премьера менән ябылабыз, Алла буйрса, ул да буга Өфөнең 450 еллыгына багышланган тышта уйнала торган световой шоу, башкорт әкиятләре һәм легендалары буенча куелган матур киске спектакль буласак. Ул спектакль өстендә әле эш бара, яңарак кына Акбозат спектакльнең премьерасы булып үтте. Газим Шафиковтың «Озеро заколдованного коня» дип аталган спектакльнең рус версиясы булды. Оны башкортча тәрҗемә итеп, башкортча версиясын да булдырабыз. Бик сагу, бик матур, көчле спектакль килеп сыкты. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкорт дәүләт курсак театры директоры Альберт Имамутдинов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.